Azamat, nechik hallerin? Evet. Sen nişançı sınıfta bilim alasın bizden? 4. A klasında. 4. A sınıfında. Senin direkt okuş iken Azamat. Мен Tertipli, tertipli. tırış, değil mi? Tırış. İyi. Nişe ellerge okuysun sen? 4'lüğe hem 5'lüğe. 4 hem 5 bilgilerine göre. Eferin, malades. Yoratkan fenin neydi senin? Математика. Matematikini yoratasın yoksa. Emine mektepten tış neler bilen kızıksınasın? Biz eşitken edik sen muravey, kırmızkalar bilen İyi. kızıksınasın değil mi? Kırmızkalar turunda sen bir küp bilesin, olar bilen bir de kızıksınasın deyip eşitken edik. Mine şular turunda söylep uzalı bizge. Могу сказать один факт про них, то что у муравьев нету слуха, поэтому они реагируют на вибрацию, реагируют на вибрацию. А вот матка, то есть самка, их мама, получается, которая рождает их, у нее инфракрасное зрение, которое видит, то есть под землей. Но есть также виды, которые, у которых рабочие особи тоже видят в темноте. То есть, например, они в формикарии сидят, ты просто сидишь рядом, а они на тебя смотрят. Есть такое ощущение. Это харпинатор-винатор в основном. Потому что они не утром охотятся, а ночью. Demek tünle bilen uyana turgan kırmızkalar da var bizden, değil mi? İyi. Yoksa ne işin dakta mine kırmızkalar bilen kızıksınasın eken sen? Олар бик мотор. Mine koşyağı bilen jelip ittalar seni. Hem koşanan kırmızkalar bilen şügullene başladın, kızıksana başladın gümmen. Eli köpten tövülgüne buğa, değil mi? İyi. Nişik tuğdun mine sende bu fikir, kırmızkalar turunda kızıksını? Мен YouTube'da oturdum hem Videolar korabin, değil mi? iyi. Hem kırmızılar turunda gördüm. Hem anine ettim. O Alar turunda kübrek bilesin kildiğinde senin, değil mi? Kızıksana başladın. hem mina bu kırmızılar alıp berdi. Kırmızkalar satıp alıp berdi, değil mi? Yoksa emine kırmızkalarının kişiler için faydası var mı iken? Да, но у одного вида, наверное, и рыжего лесного муравья, который, можно сказать, едит паразитов, которые находятся на растениях, тем самым он продолжает, растения они продолжают жить. Demek ekologiyani saqlarga yordam ete kırmızkalar şula bit. Yoksa emine sen aytып uzdың, әни миңа kırmızkalar satıp aldı dedin, emem şahar fatирында турасың бит инде сен квартирада ничек саклыйсыз сез ул кырмızкаларны? Кайда тотасың сен аларны? Үземнең Бүлмәңдә? бүлмәмдә, Әйе. но Алар кайда яшиләр соң? формикарийда Фермикарида, Ничәләп кырмızкаң бар синең менә бүгенге көндә? 50, наверное. 50-ләп, әйме? 50-ләп кырмızкаң бар, яхшы. Менә шушы кырмızкалар нәрсә белән тукланасың, нәрсәләр ашатасың син аларга? Мои муравьи, рода Монстр-структор, они едят семена, и когда я даю белок, то они его тоже кушают. То есть вареное вареное мясо и вареное яйцо они кушают. Яхшы. Менә кырмızкаларны нинди кешеләр белән чагыштырып карап булыр иде икән Азамат? Немножко с низкими и очень сильными, у которых много людей, много друзей, и очень трудолюбивыми. Трудолюбивыми, яхшы. Киләчәктә кем булырга хыялланасың син? Энтомолог. Кем була инде ул? Ученый, который изучает муравьев, получается. Димәк, син киләчәктә дә шушы өлкәдә эш алып бармакчы буласың әле, шулай бит? Кызыксынуыңны тагын да үстермәкче буласың. Яхшы, Азамат, афәрин. Бәйдә мин сиңа кыска гына сорау җавап әзерләп куйган идем. Кырмızкалар синең өчен нәрсә ул? Җавап биреп уз әле. У меня дус. Хобби, әйме, шөгылең ул синең? Хобби. Әйе. Менә мәктәп синең өчен нәрсә микән? Ул дус белән сөйләшү. Дуслар белән
Сөйлешім. Сөйләшү, очрашу урынаймы? Әйе. Әйе. Кышмы, әллә инде җәйме? Жай. Җәй күңелеңә якынрак. Иң яраткан бәйрәмең нинди синең? Сабан туй. Сабантуй. Яхшы. Узакламый бит инде безнең 28 ноябрь әниләр бәйрәме җитә шулай бит. Үзеңнең әниеңә нинди бүләк ясадың? Ничек шаккаттырмакчы буласың аны? Без класс белән музыка Музыкаль бүләк ясадыгыз, әзерләдегез. Әзерде. Әни җыр башкарачаксыз? Сер булып калсынмы әллә ансы? Әйтеп бетермик ансын, әйме? Бәйрәм көнне күрербез. Яхшы Азамат, бик зур рәхмәт сиңа. Кырмыскалар турында без дә, менә безнең Көмеш кыңгырау гәҗитен яратып укучыларыбыз да шушы әңгәмәдән соң бик күп кенә мәгълүматлар тупладык. Алга таба да сиңа уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Сау бул, яме? Сау бул.